Печән базары яхут Яңа Кисекбаш. Башлыйк әле сүзне Карахмәт илә. Ят итәрләр кем белә рәхмәт илә. Алдымызда ат кәмитен күрәлем һәм Микитин җәмгатенә ирәлем. Бу Казанда хуп-хуп эшләр күп торыр, тик моның тәкыйбере һич юктыр. Хак Тәгалә нәрсә кылса ирке бар, рус Никитинның Казанда циркы бар. Анда бардыр бер мөселман пәһелван, бик көчле, гайрәтле җаван. Шәп батыр, зәркум кеби, салсал кеби, хәйләгә оста Сәет Баттал кеби. Бер хикәя килде телемә арый, яхшылап сөйләп биреп булса ярый. Таңга калсын тиречеләр дә итчеләр, шәмчеләр дә майчылар, кибетчеләр. Бер заман бардым мин Печән базарына. Шунда таптым мин азык язарыма. Иртә белән кайнамакта бу базар, кайда баксаң, анда тулган сәүдәгәр. Берсе сатмактадыр, берсе ала, берсе алдый, бер шунда алдана. Монда хәлләр һәр заман шул икән. Һәркем үз хәле белән мәшгуль икән. Йөгерешәләр, сөртенә дә абына, барча мөэминнәр көфер почмагына. Нинди эш булган соң анда нәрсә бар? Мин дә чаптым шунда мөэминнәр белән. Мәскәүский якка күз салсам, күрәм, тәгәрәп юл уртасыннан таш килә. Таш түгел лә, бер киселгән баш килә. Баш килә шундый каты, шундый кызып, полный хат килгән трамвайны узып. Һәр тараф тулган караучы юк саны баш күпер чатына җиткәч туктады. Күрделәр бер кисек адәм башыны, аглаю килде дә түкте яшене. Гәүдәсе юк, бер гаҗәеп баш ирер, шәһит ирер, ике күзе яшь ирер. Юк аягы, гәүдәсе һәм юк кулы, бер кисек баштыр һаман сөйләр теле. Сакалы ак, йөзеннән нур чыгар, күз камашыр һәркем йөзенә бакар. Орды туфракка йөзен кылды зари, зари, зари җырлады Шәмсегали. Егълый һәркем күзеннән яшь чыгып, егълый кибеттән кәләпүшләр чыгып, һәм аяк астында яткан тиреләр барчасы да һай мескен дә һай мескен диләр. Агламаска бер мөселман башы бу, һәр мөселман бәндәнең янашы бу. Агълый кисек баш моңын зарын сөйли, аксакаллар нәрсә булды дип сорый. Кызганычлы бер кыяфәт, яшьле күз, берлә мескен баш, болай дип башлый сүз. Баштан үткәнне сөйлимен, тыңлагыз. Мин хаҗи хаҗа бардым 99. Күп тәваф иттем Хиҗаз сәхрәсене, Җиддәсен һәм Мәккәсен, Сәнгасыны. Мин гласныйлыкта тормыштым янә бу шәһәрнең думасында ун сәнә. Һәм дә Мәскәүдән дә баллар алмышым, сумына 90 тиенне чәлмешем. Итә ирдем һәр көн Коръән хәтем, алмышым гомеремдә унбишләп катын. Кич барыр идем тәтәйләр рәтенә, әверелеп көндез кеше сурәтенә. Картлыгымда бар иде бер хатыным, бер балам, аһ, күз нурым, аһ, алтыным. Карт көнемдә болар иптәшләр иде, яхшы юлдашлар вә сердәшләр иде. Анларны тартып алды миннән дию, сезгә ваҗиптер миңа ярдәм кылу. Кылмасагыз сез миңа ярдәм әгәр, сезгә миннән яү мәхшәр дәгъва бар. Шунда картлар җәм булып киңәштеләр. Нишлибез соң? Егълап эш булмас, диләр. Кайсы әйтә, патшадан солдат сорыйк, ул диюне җедре белән аттырыйк. Кайсы әйтә, Садри Максуди барыр, мәсьәләне бәлки мәҗлескә салыр. Күп тырыштык аның өчен шар салып, ахырында думага да сайладык. Кайсы әйтә, Кончыгы ишан барыр, ул бәлки бу диюнең сихрен кайтарыр. Шунда уртада күп белекле карт кеше әйтә, бу хакта минем фикерем туша, бу тик Карахмәтнең эше, инде ул мәгълүмегез көчле кеше, ул барып алсын диюнең җаныны, ул кайтарыр бу кискбаш каныны. Барча картлар, яхшы бу, яхшы диләр. Вәт менә рәхмәт бабай тапты диләр. Ул бабай фикерен туры итсен, Хода, итте бер мөэмин шунда нида. Миннебай, бар тиз Карахмәтне чакыр. Чапты китте Миннебай, чатыр-чытыр. Үтмәгәндер күз ачып йомган заман, килде дә җитте каһарман пәһлеван. Эстәде ул башны күтәреп бакмага, гайрәтен һәм куәтен күрсәтмәгә. Ничә кем зур әйләде күтәрмәде, зәррә мыскал урыннан тибрәтмәде. Ул баш әйтә. Бу Карахмәт шаштымы? Ул күтәрерлек җиңел бер башмы бу? Бер түгел мең Карахмәт килсә дә, Пугач Заикин бер булса да, һич насыйп булмастыр аларга кузгату, файдасыздыр кузгатырга күз ату. Чикмәсен газапны булмый да, чөнки бер мең пот та гассып булмый да. Бу мидә йөзләп гыйнат амбары бар, бу мидә мең пот сыраның пары бар, бу мидә бардыр җәһаләт ун вагон, мин беләмлек дәгъвасы бер мең вагон. Иске изге фикре бардыр ун келәт, һәр җәдит кяфер 20 склад. Хазирун, аһ, нинди изге баш диләр, тик янә урынына ябышмас диләр. Һәм үрә торды батырның сәчләре, газбилә авызыннан утлар сәчрәде. Мин, диде, дөньяда тормыйм ичмасам, шул залим дию башны кисмәсәм, я үләм мин, я шуның муенын кисәм. Хак гыйнаять, әйләр исә мин басам. Барча картлар, бар, Карахмәт, бар, диләр. Шул кисек баш хатынын коткар, диләр. Бармыйлармы? Мин барам, әлбәт барам. Бармасам, дөнья йөзе булсын харам. Ул гаһеттән соңра башның күзләре яктырып китте, ачылды йөзләре. Ул баш әйтә, әй батыр, рәхмәт сиңа йөкләдем мин бик авыр зәхмәт сиңа. Барча иркеңнән вә сиркеңнән җөдә булдың, бәс сиңа миннән дога. Эй, әһле базар, бер юлы фатиха уңсын Карахмәтнең юлы. Бер заман куллар белән тулды сәма, һәркем чын күңелдән кыла дога. Эй, Ходаем, бир Карахмәткә мәдәт, эш бу юлда бир аңа көч һәм сәләт. Бер заман куллар салындылар төшеп, күрделәр. Килде трамвай җитешеп. Пәһлеван вагонга җирләште, кереп алды пересадка белән бер билет. Кузгалып китте вагон, җилдәй бара. Баш йомарланып барадыр, җирдән бара. Бер сәгать, бер көн вә өч көн киттеләр. Зур завод Крестовниковны үттеләр. Җиде көнне төнне алар кичтеләр, нагиһан бер сәхрәгә ирештеләр. Шунда җиткәчтән трамвай туктады. Баш йомарланып барадыр, туктамый. Туктагач, шунда сихерле машина. Нишлибез? диде Карахмәт башына. Ул баш әйтә, син вагоннан төш хәзер, бик якынлашты безгә кирәкле төш хәзер. Без барыйк җәяү алга табан, иш тә күр, алдыңдадыр күл кабан. Шул күлнең төбендә бардыр бер кое, шунда төште ул теге залим дию. Ул Карахмәтнең билендә бавы бар. Бавының 6000 колач буе бар. Бау белән ул эшне яхшы җайлады. Бауның бер очын башның теленә бәйләде. Бер очын учлап кованга чумды ул һәм туп-туры коега тотты юл. Ул төшә, бер көн төшә, өч көн төшә, туктамый инмәктәдер көндез кичә. Нәкъ төшеп җиткәнгә ун тәүлек тула, ахыр аяклар җиргә төртелә. Пәһлеван гаять арып эштән чыгып, ун минут торды катып акылын җыеп. Ниһаять, безнең батыр ачты күзен, бер сарай алдындадыр күрде үзен. Шундый яхшыдыр ки, һич мондый сарай салмагандыр Кәчи Миски Ибрай. Капка башында яшел ләүхә тора, анда иштәш бу сүзләр укыла. Монда сакин Божий фирка җания табигыннар мәзһәбе гайнания. Тартты, куптарды Карахмәт капканы һәм дә тиз-тиз эчкәрегә атлады. Һәм күренде бер бүлмә, шактый киң күрде батыр. Шунда яткан ул ләгыйн. Биниһая зур башы гөмбәз кадәр ни сәбәптәндер башында фәс тә бар. Бик озындыр салынып төшкән мыегы, бик килешсез, мисле күсе кыйрыгы. Билгеле инде безнең Карахмәт куркмады. Ул аны тартыр дию белән төрткәли, нәгърәләр белән диюне уята, уяна алмый йокысыннан ул ята. Төрткәли торгач, ниһаять уяна, куркынычлы күзләре уттай яна. Ник йөрисең монда рөхсәтсез кереп, һич оялмый, тәмле йокым боздырып? Белмисең, махсус колониям бар минем, мәхкәмәм бар, автономиям бар минем. Тотмадың, ничек кердең монда кыеп? Бар икән йөргән кеше җаннан туеп. Язмыймын сугыш нә рәсмә беткәнен, кайсы җиңгән вә я җиңелгәнен, гөр җитешкәч кайсы билдән батканын, кайсының маңлаеннан батканын. Кариэм, иткел канәгать барына, итмәсәң, әйдә печән базарына. Җәм булып өч-дүрт кеше һәр чат саен гәпләшеп кайгырталар башның хәлен. Ягъни ул мескенгә ни булды икән, ике якның кайсысы җиңде икән? Әһле ислам шул рәвешчә яхзәнүн. Күренә шул хәл ерактан ак вагон. Нинди хикмәт, нәрсә булган, кем белә? Ташбака төсле әкрен вагон килә. 3 сәгать булды күренгәннән бире, асла юк якынлашкан җире. Ник болай бу дип гаҗәпләнгән базар, әйләмәктә пассажирлар интизар. Тын гына торган вакытта шул рәвеш килде ямьсез куркынычлы бер тавыш, бик каты күк күкрәгән төсле була, җир ярылган тетрәгән төсле була, бер арысланнар акыргандай була, бер көтү ишәк бакыргандай була. Нинди хикмәт, нәрсә булган бу, ни бу? Әллә чынлап та кыямәт көне бу? Әллә дөньяга соңгы минутлар килдеме, әллә ханның мәчете җимерелдеме, әллә тәүбә капкасы ябылдымы, әллә бер бай корсагы ярылдымы? Кибеттәге читкәүшләр кузгала һәм өеп куйган кәләпүшләр ава. Ташпулатлар җөмлә дер-дер селкенә, каршылык юктыр Ходайның иркенә. Нинди бәла килде Казанның халкына, очрадылармы Ходайның каһәренә? Бәс, шул рәсмә куркышып торган заман чыкты аңсыздан кояш, китте тузан. Күрделәр, килде җитешеп мәгълүм вагон, тагылып артына бер нәрсә тагын. Ни күрәләр, өнме, ялган төшме бу? Тагылып килгән теге фәсле дию. Эй, дулый мәлгун дию, эй, тартыла, акыра ямьсез каты җир селкенә. Бите башы канланып беткән янә, әйләнәсендә кисек баш әйләнә. Сөйрәлеп җирдән дию килгән икән, һәм вагон шуннан озак торган икән. Ул диюдән шул буран купкан икән, куркытучы шул Ходай суккан икән. Инде һәркем күңеленә шатлык тула. Ул кисек баш елмаеп көлгән була. Шул минут чыкты вагоннан пәһлеван, күтәреп башны арыслан сыман. Чым-чым базар халык күрделәр, барча күрешмәк өчен йөгерделәр. Җөмлә бердән әссәлам да әссәлам һәм карахмәт вә галәйкүм әссәлам. Һәр мөселман дәрт белән күккә оча, бер кисек баш, бер карахмәтне коча. Чыкты вагоннан бер ир бала, бик чибәр, күргән кеше хайран кала. Чыкты вагоннан чапанлы бер хатын, җәлеп итәрлек тиречеләрнең дикъкатен. Бер хаҗи шул чак хатынга күз кыса һәм яп-як шук оятсыз сүз куша. Күрде кисек баш бу тәкъваны, тимә хатынга дип бармак яный. Белмәдем мин дип хаҗи зари кыла, күзләреннән яшьләрен яри кыла. Шул вакыт камчылы ишан килә, ул башны тотудан өшкерә. Күрделәр, баш яшь егет булды янә, кул аягы гәүдәсе килде янә. Ул дию югалды, юк булып очты, яңа бистә якка ут булып. Сез беләмсез, ул кисек баш әле дә бар, көн күрә, яхшы гына, ул сәүдәгәр. Дин юлында күп газап күргән өчен, армый, талмый дин өчен йөргән өчен пәһлеванга бирделәр алтын сәгать. Чылбыры юк, белмим нидер сәбәп. Фагыйләтен, фагыйләтен, фагыйләт. Нопчәм базар.